3 классларда кем буласың деген кул күтәрәм дә, мен журналист булам, бөтенсе килә, чөнки журналист ул инде вообще һөнәр түгел иде. Менә мен журналистикада эшләдем, киттем һәм мин үземне югалттым. Һәр кеше үзенең эше белән шөгыльләнергә тиеш. Менә мин үз урынымда әйтеп үземне хис итәм. Журналистика ул минеке. Килеләр домына тыкты улым ди. Килегез әле, карагыз әле. Анда күрсәм армия тилеләр. Хейтерлар дип әйтәләр бит инде хәзер. Гомумән алар белән ничек көрәшәсез? Кайберләр инде менә муллалар шак кына монотонный гына әйтәләр. Табырга кирәк. Менә булай иттереп сөйләүчеләр. Алар бөтенесе хай ясый дип уйлыйм мин. Шулай дип алар үзләрен күтәрәбез дип уйлыйлар микән? Халыкны алда булмый бит. Мин блогер булам ди. Әле ул бер нәрсә белми. Артка утырттыгыз. Сразу же. 100 000 подписчикмы? Әллә инде 1 миллион сум аласызмы? YouTube эшчәнлеге сезгә нинди дә булса акча китерәме? Фагира ханым, менә үзегез турында кыска булмаса да, ничек бараймы шулай сөйләп җибәрегез әле, нәрсә белән шөгыльләнәсез, каян килеп эләктегез сез монда? Ничек шулай килеп чыктыңыз? Тумышым белән Әлмәт районы Түбән Абдул авылында. Әгәр дә инде минем белән кызыксынасыгыз килсә, кем икән бу дип мин кыш көне үземнең авылыма кайткан идем, как раз каникул вакытларында, шуннан 2 сюжетта эшләп килдем. Әлмәт, Түбән Абдул бергә инде алар. Шушма елгасы, бер якта Елховой, бер якта Түбән Абдул инде. Бу инде мишәрләр ягы бит инде. Әле мишәрләрнең дә мишәре, бер ягачы белән сөйләшә, икенче яксы белән сөйләшә. Һәм алар бер-берсе белән шундый без аерыла да, ләкин хәзер инде аерылмыйлар, кем кияүгә чыгып киткән, кем иләнгән. Гомумән дустана мөнәсәбәтләрдән. Бик дусы. Менә мен шул Түбән Абдул янынан шунда тудым инде. Һәм мин тугач инде где-то бер 6-7 яшьләрдә мин журналист булам дип җөридем. Шулай бу балачак хыялы инде, әйме? Мен 3 классларда кем буласың дигән класста сорашулар була бит инде, сочинениялар кул күтәрәм дә, мен журналист булам, бөтенсе килә, чөнки журналист ул инде вообще һөнәр түгел иде. Менә мин беләдерим, хыялланадырым, шуннан соң Әлмәт таңнары, яшьлинче там Татарстан яшьләренә гел хатлар язадырым, минем туладыр, әти әйтәдер, нигә хатлар язасың, нигә син кешене эштән айырасың дип ачуланадыр. Шуннан соң инде журналистика факультетына укырга кирдем. Казан дәүләт журналистика, социология, психология бүлегендә 5 ел шунда укыдык. Шуннан соң без инде уку дигәндә инде 3нче курстан мен эшли башладым. Татарстан хәбәрләр дип атала иде буга инде. Нидә Бауман урамында утыралар. Менә шунда. 13нче еллар. Ой, әйтмим елын, мин бик яшь күренәм. Ярый Анар радиода эшләдем мин. Сезнең хатлар дигән тапшыруны алып барадыр редактор. ГТРКмы? ГТРКның радиосы, шуннан соң Чулпан программасына күчтем. Чулпан программасын алып бардым. Исегезгә төшерәбез. Әле алай гына да түгел, Акбарс банкка күчкәч, Алтын тәңкә финанс программасы беренчене шуны эшләдек без. Мин банкта эшләп. Бу бизнес турында тапшыру инде, әйме? Банклар финансраулары беренче тапшыру һәм ул Бәллүр каләмдә әле беренчедә урын алды, чөнки ул беренче интернет программа буенча. Менә бар безнең беренче бизнес тапшыруын ясаучы кешеләр монда утыралар машинада. Чөнки мин гел татар телен инде теге банкта татар теленә кертү буенча инде бик тырыштым инде. Димәк, сез Чулпан тапшыруында алып бардыгыз бит инде, алып та бардык. Ул вакытта хәзер бит алып баручылар да бар, журналистлар да бар, редакторлар да бар. Без все в одном эшлидек. Мин үзем монтировать итәм, мин тема сайылым, мин операторлар белән чыгам, мин үзем монтажлыйм, режиссер гына бар иде. Бүтән эшне без үзебез эшлидек. Димәк, сезнең тәҗрибәгез бигрәк инде теге Аллага шөкер, тупланган тәҗрибә инде. Ул вакытта Фаил Мөхәммәтов исән иде әле. Халык беләдер, Фаил Мөхәммәтов кызганчка каршы ул мәрхүм инде. Алар бит инде аслар, Митхат Миңшин, ул тоже вафат инде, ул радиода күренекле редактор иде. Рәзин Нуруллин, ул хәзер дә эшли инде. Укытучылар әйбәт иде безнең. Радио һәм телевизия журналистикасы нәрсәсе белән аерыла ул? Радио инде. Менә радиода күбрәк телгә игътибар итәләр. Анда инде
синең матурлыгыңда беренче чиратка куелмый. Тавышың, тембрың. Тавышың дөрес иттереп, советча, хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Хәзер һава торышын тыңлагыз. Хәзер алай сөйләмиләр. Юк, инде күптән алай сөйләмиләр. Телевидениедә инде мобильность кирәк, тиз, анда бош эшләтергә кирәк, кайда тема ничек. Менә хәзер тагын яңа бер төр барлыкка килде бит, ул безнең интернет журналистика. Сез хәзер шунда аяк бастыгыз, әйме? Менә аның турында сөйләп җибәрегез әле, ничек ул менә сез YouTube киңлекләренә эләктегез? Кем әтәрде? Беләсезме, менә минем әтием да шигырьләр язадыр, ул бик матур почерк кызганыч инде вафат булды әтием. Менә ул мине журналист итеп күрергә телидер иде. Менә шул әтинең бәлки инде шундый теләге миндә тормышка ашкандыр. Менә мин журналистикада эшләдем, киттем һәм мин үземне югалттым. Мин банкта утырадыр, миңа нәрсәдер җитмидер. Мин үземне югалган кеше итеп хис итәдер. Мин утырам, мин бөтенләй оска төшеп беттем. Мин бер кем түгел кебек идем. Мин ниндидер бер көндәлек эшләр башкарам, анда программаларда утырам, һәм берсендә Парк Победы буенча барам, инде шунда журналистлар интервью алалар. Мин шуны карадым да мәйтәм, менә бит мәйтәм бәхетле кешеләр. И шулай иттереп, әле ул берничә ел элек кенә. Шуннан соң әле минем телефонда мондай гайди генә иде телефоным. Уйламыйдыр мин блогерство турында, минем кызым этәрде дип әйтсәк була. Минем кызым блогер булып китте. Минем хәзер кызым. Башта кызыгыз блогер булып киттеме? Әйе. Сез аннан үрләп алдыгызмы? Аның бер 5-6 каналы бар иде. Ул шуның хәле минем талантлы кыз күстә күрмәсен инде. Үзе режиссер, менә балалар нәрсәдер анда бала темаларын күтәрә, теге яшьләр темасы берәр нәрсә ошамый да, кемдер дизлайк куя да, бөтенесен бетереп ата. Мәйтәм, Мәдинә, син күпме мәйтәм тырыштың, күпме монтажладың, нигә бетерәсең? Шуннан соң әйтәм, Мәдинә, менә бу теманы күтәрмисеңме? Әйдә, мәйтәм, мин сиңа подписчик, ул урысча эшли. Нет, не хочу инде. Ну, шулай бит инде яшьләр. Шуннан соң карыйм да мәйтәм, нишлисең бу, мәйтәм, нитмәйдә мине тыңламыйсың. Ярар, ниндидер күңелдә каршылык китте бит инде. Ярар, бу инде ташлады. Башка аның хәзер башка сораулар аны кызыксындыра. Блогерство аларга кызык түгел, үстәләр бит инде. Төркиягә бардык. Төркиядә карыйм, шундый кызыклы кешеләр ял итә. Кырым татарлары да бар, Украинада да бар, алар белән сөйләшәбез. Шул вакытта карыйм, алар безгә әйткәнчә түгел, икенче төрле кешеләр. Алар шул безнең кебек кешеләр. Шуннан беләм, мәйтәм, нинди матур диңгез буе, нинди матур табигать, нинди матур кешеләр, мәйтәм, шуларны күрсәтәсе иде. Журналистика инде, менә күңелдә шундай теләк уяна. Шуннан соң моңа кадәр миңа кызым ачып биргән иде канал. Ну, буш тора инде ул канал. Исеме ничек ул каналның? Исемсез иде ул. Аннары тормыш мизгелләре дип яздым, әле минем татар шрифты да күптән түгел генә куелды. Рус шрифтлары белән аның исеме дә тора, тормыш мизгелләре. Менә шул Төркиядән инде мин шунда керттем. Ну, хәзер битереп аттым инде аларны, чөнки ул вакытта монтаж да белмим, кызым өйрәтте монтажны да. Үзем өчен генә. Авылга кайтам, ниндидер кызык кешеләр күрәм инде үз даирәмнән. Шулардан берничә күренешне төшерәм. И шулай китте. Күп подписчиклар була башлады, күп караулар була башлады да, мин инде беренче сюжетларны битереп аттым. Шушы кыска вакыт ичендә бит инде, менә шул кадәр күп подписчик җыйдыгыз, язылучылар. Сырын ачмассыз микән? Ничек шулай килеп чыктысың? Мин чагыштырам башка блогерлар белән, татар блогерлары белән. Теге YouTube каналында үзенең каналларын ачып, ләкин әлегә кадәр аларның максимум иң күбе шу 6000 подписчик, 7000 подписчик җыйгандыр инде. Бу мин белүчеләрдән, аңлыйм, татар телендә сөйләшүче блогерлар бардыр әле, ләкин алар аз. Беләсезме, беренче чиратта выгода дип әйтәләр, файданы куярга кирәк түгел. Акчаны да уйларга кирәк түгел. Мин беренче сюжетымнан соң, берничә сюжеттан соң карыйм, подписчиклар арта. Шуннан соң яза башладылар комментарийлар, һәм мин аларның ихтыяҗларын өйрәнә башладым әкренләп.
подписчиклар арткан сайын менде не туа башладым. Үземнең эшемә карата җаваплылык. Һәм кызыксыну да. Кызыксыну да җаваплылык эшле инде. Аннан соң әле мин белмидерем кайсы юнәлештә эшләрмен дип дин темасына кирип киткән идем. Мине мөселманнар бик яратты. Берничә тапшырудан соң яза башладылар. Менә син шундый темалар күтәрәсең, үзеңнең яулыгың да юк дип. Миңа әби дә гел ачуланадыр инде, ул минем күңелемдә һаман. Безнең әтибез, безнең бабабыз мулла булганга таулар, хәзрәтләр, син ник яулык беләмисең? Хәзер дә Әлмәткә минем әбием үлде инде, әтинең апасы исә аңа 90 яшь. Минем, кстати, әбием, Мехрижан әби, ул 100 яшьтә, Рождествода сәгать 4-тә үлде. 6 яшьтән ураза тотып, намаз укып яшәгән әби, мин күбрәк шул әби белән үстем. Исме ничек? Мехрижан. Бик яратам әбиемне. Менә шушы әбиемне бик каты яратуым да инде мине этәрә шундай әбиләрдән интервьюлар алырга. Күпер төзүде менә шундай. Дингә карата теге мәхәббәт. Дингә һәм менә безнең буыннар элеккеге менә әби бабайларыбызның нәсихәтләрен алып калу шулай өлкәннәргә менә әбиемнән киләдер дип уйлыйм мин. Әбидән килде инде. Менә барыбер теге язылучылар менә каян килеп чыктысың аңа шулай бик. Менә аларны үзләреннән сырарга була. Бәлки кызыклыдыр инде. Мин төшергән. Кызыклы. Сюжетлар кызыклы. Менә сез үзегез карадыгыз, нинди фикер әйтәсез? Беләсезме, нәрсә дип әйтәм? Менә сез журналист буларак миннән хәзер сорау аласыз инде. Мин хәзер менә җавап бирәм. Мин беләсезме нәрсәне шаккаттым? Темалар шундый төрле, алар бер-берсеннән аерылып торалар. Чөнки бер төрле теманы күрсәтсәң, икенче шуңа охшашлы икенче теманы күтәрсәң кызык түгел бит инде. Әлбәттә шулай. Ләкин мин сезнең теге Елховый нинде, теге шугалак турында карадым, рәхәтләнеп. Бәлки минем теге үзем теге балачага булганга күрә. Хәзер андай авыллар юкаймы? Андай авыллар юк. Сирәк өчен. Әле бит әле балалары да сөйләшәләр сезнең белән, теге балаларга үзләре ярдәм итәләр алар анда. Карыларны чистартып, анда ниләрне алып атып, Әлмәт районы Елховый авылында шундый булган кешеләр яши. Сәлам. Кухняга күчәбез, анда Сания апаң кабартмалар ясыймы? Кабартмалар кыйыкча, кыйыкчалар пешерәйме? Һәм менә аңа карыйсың, андагы просмотрлар, караулар әйме 200 меңгә тулган. Менә үзегез әйттегез. Мин башта 160 мең дигәнем, 104 мең дигәнем, анда 200 мең. Анда баушак пешерүченең 100 меңнән артып китте. Әле аннан соң бит төшердем мин Сания апаны. Сания апаның да 100 меңгә тула. Менә 100 меңгә. Һәм карыйсың калган ниләрне, интервью видео сюжетларын, мәсәлән, Гамил Нур белән, әйме? Гамил Нур молодец, Гамил Нур белән мин киңәшләшеп торам. Ул интернетның асы, ул Facebookта утыра. Ул супер-пупер дип атыйбыз. Супер-пупер, ул кайбер темаларны аның белән киңәшләшәм, ул сүгеп тата. Әйдә, менә моны күрсәт дип тә, ул без аның белән иҗатташ дуслар, молодец Гамил. Хөрмәт итәм. Әйткәндә безнең теләгебез зурдан, без аның бездә Алла бирсә чакырачакбыз. Чакырыгыз. Аны ниятләр бар. Гамил абый Нур, рәхим итегез. Зөндәр чакырырбыз әле. Чыгырбыз. Менә, мәсәлән, мен әйтәм, шул ук Сания апалар кухняда кабартмалар пешереп 200 меңгә якын просмотрлар җыя. Мәсәлән, Гамил Нур белән, мәсәлән, миңа кызык. Мин Сания апаны карыйм, шуннан мөлаем гына апагыз пешерә, башарга пешерә. Ләкин менә Гамил Нурның менә әңгәмәсен хәләл мәҗлесләр турында, хәләл туйлар турында гомумән инде. Миңа кызыграк тыңларга. Ләкин анда карыйсың, анда бар 600 карау гына просмотр гына. Ничек шулайсың менә? Чөнки Гамил Нур телевидениеларда, газет, радиоларда кунак, еш кунак. Мин табам популяр булмаган. Эксперт буларак. Мин табырга тырышам. Популяр булмаган, әмма кызык булган кешеләрне. Халыктан. Менә тишке мин. Менә сезнең фишкә шундый. Минем серләремне сатмагыз башка. Бәлки сез үзегезнең уңыш рецептын әйтерсез безгә. Әгәр дә инде блогер булырга теләсәгез, туйдырмагыз халыкны. Менә мин бит бирәм атнага 2, мин көненә һәр көнне бирәләм. Һәр көнне бирсәң күп караулар булса, бәлки популяр булып китсәң акчаңдадыр. Шулай. Халыкны да туйдырырга кирәк түгел, сагынып көтеп алсыннар. Әлбәттә. Бик еш та булмасын, бик
озакта булмасын арасы. Шулай анысы. Ошның сире үзеңнең эшләгән эшеңне яратырга кирәк. Һәр кеше үзенең эше белән шөгыльләнергә тиеш. Менә мин үз урынымда әйтеп үземне хис итәм. Журналистика ул минеке. Әйе. Менә минеке ул, мин анда ничек бар шулай. Менә Бәлки мин тормышта икенче кешедер, ә менә мин әгәр дә инде камера каршына басам икән, әйе. Мин үз урынымда кебек күнәш. Менә ул сизелә. Беләсеңме, Сизелә, менә бүген кояш көнендә кояшлыйм, мин әйтәм, һәм машинана тагын ниндидер нур сибелә. Ой, рәхмәт. Сизелә, ул дөресен генә әйткәндә, менә сезнең эшегезне яратасыз. Әле менә һаман сөйләгәндә дә шундый теге шишмә кебек ага сүзләрегез. Яхшыннан да шулай. Рәхәт икән. Рәхмәт. Әйтәләр бит теге подводный камни диләр бит инде, су асты ташлары. Сезгә очрыймы диләр. Мөрм менә әзгенә булса, бәлкем сезгә нинди булса теге вакыйга булгандыр, сөйләп китә алмассыз микән аның турында менә берәр сюжетны төшергәндә нәрсәдер менә шундый кыенлыклар килеп чыкты. Бармы андый ниләр, хатирәләр? Менә мин нәрсә диделәр? Соңгы тапкыр минем эшкерүче әби янында булдым. Сез карадыгызмы? Юк, менә аны карамадым. Менә эшкерүче әбинең дә 10 меңнән артты бугай. 10 мең микән. Карамадым, күпе просмотр әйбәт бара. 12 мең микән, бәлки. Әйе. Менә ул беркемгә интервью да бирми, сөйли дә белми. Мин аның янына кирдем дә, матур гына сөйләдем дә. Шуннан соң әйтәм, сезне сөйләтеп карыйм әле. Ул әйтә, мин сөйли белмим, мин гомеремдә дә сөйләгәнем юк. Апа, әйдәгез, юк, мин сөйли белмим. Шуннан әйдәгез, әйтәм, сөйләшеп карыйк. Әгәр дә әйтәм, булмый икән, булмый. Bir zaman әби açılıp gitti, сөйли, шуннан ахырдан әйтә, син ди ташны да сөйләтәсең ди. Аннары әйтә, синеке бу балакаем ди, син журналист ди, мине ди беркем сөйләтә дә алмый, мин риза да булам, нишләп мин сиңа сөйләдем, менә бөтен нәрсә шулай. Сөйләйләр дә ахырдан үкенәләр. Нәрсәгә? Минем булган иде бер авыр сюжетым, мин аны алып таттым үземнең каналдан. Мине кунакка чакырдылар, бер апаның язмышы турында. Мин бик менә шушы сюжеттан соң бик күп үземә сабак алдым. Апаны балалар кунакка чакырмай ташланган ана. Бу ташланган аналар минем күңелемдә бик авыр тема булып ята, чөнки радиода эшләгәндә дә мин шундый аналар турында бик күп сюжетлар эшләгән идем, тапшырулар эшләгән идем. Мин үз вакытында, ул вакытта әле 5-6 килограммовый теге ниләр иде, аппаратлар, яздыру аппаратлары, шуларны күтәреп йөридем. Тилеләр домына бардым, ышанасыңмы, Дирбышканың тилеләр домына. Чөнки хатлар киләдер, мин аларны укыйм, бер әби яза. Кызым Фагыйлә ди, менә мине ди, тилеләр домына тыкты улым ди. Матур итеп яза, килегез әле, карагыз әле ди. Мин алдым, киттем баштан инде директор белән сөйләштем, директор кабул итте. Без барабыз тилеләр дом буенча, анда күрсәң армия тилеләр, дип. Минем кирәгем исемә төшсә һаман мин курка барам, алар цыпта да түгел, син алда, артта, нинди генә кешеләр, ул икенче төрле дөнья. Килдек бер бүлмәдә, 2-3 әби утыра, ап-ак яулыклылар, йылы-йылы сөйләде, менә ди, мине ди, гаиләләрем ди, балаларым тилеләр домына яптылар. Мин бит инде күрәм, тиле түгел әби, нормаль әби. Кызым ди, Аллага шөкер, ашаталар да ди, киендерәләр дә ди, пенсияны әзгенә булса да безнең кулыбызга тыктырсыннар дип җылап утырды. Тилеләр домында татар әбисе, мин хәзер хәтерләмим, аның исемен дә хәтерләмим. Җимеш алар идем дип шулай иттереп. Аннары бик күп йөрдем. Аннары бер профессорның анасы, ул кольцо бар бит әле центрда, шунда 3 этажлы дом торадыр. 2-нче этажында торалар. Миңа әйтәдер, шалтыраталар да иде инде алар. Ул вакытта сотовый телефоннар юк, радио телефоны. Кызым киләле, минем балалар ташланды дип инде, шуны балалар мине ташлады. Бардым, әби утыра, күрәм бит инде баласы килмә. Моның хәтле тузан идәнендә. Ашарга да пешмәгән, әби йылы-йылы шунардан интервью алдым. Аннан соң тавышларын үзгәрттек. Балалары ишеткән, мине аталар дип торам. Менә шул әбинең идәннәрен җуып җыйдыр мин, ул вакытта мин синең яшендә булганмын. Менә шушы хәлләр минем күңелдә калды. Ападан да алдым. Мин без уйлаган аны танымаслар дип исемен дә үзгәрттек инде. Ләкин аның танышлары таныган, әбигә әйткәннәр, әби җылый, шуның хәтле
гафу үтенәсе килә, әбинең йөзен дә күрсәтмәгән идек инде. Мин аны алып аттым. Әмма ләкин ул сабак булып барсын, әти, әниләрен карамаган балаларга дим мин. Мин андый авыр сюжетлар эшләүдән курыкмыйм. Чөнки без хәзерге вакытта булырга тиеш бәрабәр тәрбия, кешелеклелек, ул журналистларның акча булырга тиеш түгел, күп кешеләрнең уенда, блогерларның да кеше өчен иң олы кыйммәтләрне без истә тотып эшләргә тиеш. Кешелеклек, әти-әнигә карата хөрмәт. Хөрмәт, өлкөннәргә хөрмәт инде гомумән. Авыр сюжетлар инде, әйме дөрес. Авыр сюжетлар дип минем хәзер ул сюжетым юк, миндә җиңел сюжетлар. Юк, аңлашыла менә. Аны бит беләсең нәрсә, мин чагыштырып әйтәм. Бу бит инде теге барыбер теге үзеннән күрә гаугалы ни бит инде шундай сюжет теге скандаль ыгызыгын ничек дип әйтәм. Аны яратмадылар андай сюжетларны. Яратмадылармы? Чөнки һәр кешенең тормышында андый мисал бар. Кемнең туганында, кемнең үзендә. Әйтәләр бит, әгәр дә теге туры әйткән туганына ярамаган шикелле. Мин менә кешеләр хәзер карап торам, кил битенесе гайбәт күбрәк, артистлар тормышы, йолдызлар тормышы яратмыйлар. Шундай теге җитди проблемалар күтәргәнне яратмыйлар. Юкмы? Менә сез карагыз, башка блогерларның бәлки комментарийларда кешенең күренә тәрбиясе, ничек мыскыл итү бер-береңне гайбәтен сату. Менә комментарийларга кирип карасаң, уже безнең әйләнә тирәдәге кешеләрнең акыл дәрәҗәсен беләбез. Хейтерлар дип әйтәләр бит инде хәзер. Гомумән алар белән ничек көрәшәсез сез? Бармы андыйлар? Берничек тә көрәшмим. Менә кайберләре инде минем тапшыруда катнашкан геройларның сүзләрен минеке итеп алып, миңа төрле мыскыл сүзләре язалар. Менә канал ачкан, булай түгел бит, дөрес түгел бит дип. Мин чыгып китәм сездән дип берсе язган инде. Чыгып китегез, юк, малай түгел, малай булырга тиеш. Чыгып китте инде, чыгып китте, но ничәтәсең инде. Ләкин бит ул әйтәләр, редакция килешми, теге андагы язмалар белән дигән шикелле. Мин бары тик чыгаручы гына. Гаугалы сюжетлар, теге куркыныч сюжетлар, теге күңелгә ярамаган сюжетлар. Аны пусть говорятсымы? Язалар бит инде, Пусть говорят дип мин, пусть говорят дип. Әнә мин бер әбием бар, карасагыз. Бибини Сапа әбинең насихатлары. Без әле карарбыз әле. Сез бер шуны, сезне андагы сезне Бибини Сапанда әйтә каты, менә булай иттереп әйтә, курыкмый. Молодец әби ул. Аның унлап миндә насихаты. Карагыз. Шулай менә. Бер генә тапкыр чыгыш ясамады инде. Ул анда дин темасы буенча да, икенче хатынның турында да, садакат турында да, балаларның татарча сөйләшмәү турында да үз фикерләрен бик каты итеп әйтә. Менә бит тыңлап торгыз, кайберләре инде менә муллалар, башка кешеләр дә йомшак кына, монотонный гына әйтәләр. Табырга кирәк, менә булай иттереп сөйләүчеләрне. Үзенә җәлеп итә сразу же. Сез бит инде татар ютубында, әйме? Татар ютубында, татар ютубы ул урыс ютубы белән нәрсәсе белән аерыла аны? Тел белән аерыла. Алар урысча сөйләй, без татарча сөйләйбез. Анысы шулай инде, ничек тә әйтсәң дә барыбер. Ну, аның бер спецификасы булырга тиеш бит инде менә. Беләсезме, әгәр дә кара минем бер сүз китте, паразит сүз, беләсезме? Булсын. Бу бит әңгәмә генә теге, җиңелчә генә. Урыс блогерларына, алар да бер-берсеннән аерылырга тырыша. Менә мин кызым белән урыс блогерларын карыйм, кемдер анда бер үзе генә караңгы төрмәләрдә, теге ташландык төрмәләрдә төн кунучылар бар анда. Анда Франциядә, Италиядә. Нәрсәгә генә бармыйлар? Нәрсәгә генә бармыйлар. Аннан соң анда төрлесе бар. Менә кайберләре даже Пекинга барып, Хуанинга барып, эпидемия вакытында аннан репортажлар ясап яталар. Менә инде күрдегезме сез бер блогер теге унитазны алып, шуннан авызына капты инде теге. Бу хайп өчен дип ясалган. Менә шуның белән алар акыллы кешеләрне үзләреннән читкә этәрәләр. Юк, аны булай дисәк тә була. Татар блогерлары акыллырак. Шулаймы? Акыллы, матур, белемле, тәртипле. Чөнки бик кичлеләр, бөтенесе молодецлар. Татар блогерлары белән аралашасызмы? Кемнәр белән тыгыз элемтәләрдә? Аралашмыйм, чөнки мин әйтәм бит,
Мен қарадым, Инстаграмдағы блогерларны қарадым. Һәм қарамасқа болдым. Чөнки алар ничектер бер-берсен бик нык кабатлыйлар. Һәм курыктым мен аларга ошармын дип. Мен үземнең ниндидер үзлегемне югалтырмын дип куркам. Чөнки алар матур киенеп, камерага үзләрен күбрәк күрсәтмәкче булыбрак минем шундый. Сез дә матур киенәсез? Мен гади итеп киенәм инде, Юк, алар үзләре дә матур бит инде. Фотошопны да бәлки беләләрдер. Ә бит халыкка информация бирергә кирәк безгә. Кызык итеп кешене килдереп күпме яшәргә була. Кешеләр бик кители. Бу менә күлдереп дисез, бу башка блогердер, бу теге юмор белән бәйле блогерлар. Алар үзенекен эшлиләр инде, һаман юмор белән инде. Монда менә сез әйткәнчә теге ниндидер теге җитди мәгълүмат булырга тиешле. Җитди мәгълүмат бирүче блогерлар бармы соң бездә? Менә барыбер сез бар инде алар. Ни дисәгез дә? Исегезгә төшмәй бит әле. Значит, юк. Артка утырттыгыз. Сразу же. Юк, дөресен әйткәндә бар. Аны хәзер искә генә төшерергә кирәк. Татар блогерлар арасында юк. Булачак. Алар, әйдәгез сез дип әйтәм инде. Менә җитди мәгълүматны сез җиткерәсез. Минем рәхмәт инде. Гыйбрәтле язмыш, видео язмаларын сез җиткерәсез бит. Юк, чыннан да мен әйтәм бит, мин сезнең турыда бер нәрсә дә белмидерим. Миңа киңәш иттеләр, миңа әйтәләр, мә кара әле, кемнең интервьюга, кемне чакырырга була дип. Менә киңәш иттеләр, вы что говорит, урысча әйтәләр инде. Монда карыйлар, кемнеңдер теге язучылар 6000 да тулмаган, 5000 да тулмаган, менә шулар белән аралашты. И бер заман миңа почти 15000 язучы белән сезне тәкъдим иттеләр. Әлбәттә мин шаккатып карадым. Аңлыйм теге мин бөтенесен дә карап бетерә алмадым, ләкин вакыт бар әле, без аны карарбыз, Алла бирсә. Темалар аерыла. Менә Алла бирсә, карап бетербез. Безнең монда машинада утыручылар бөтенесен дә карарлар. Әйме? Рәхмәт сезгә. Алла бирсә. Сезне карармын. Алла бирсә. Мондый сорау. Менә сез төшергән видеолар арасында сезгә күңелегезгә иң якыны кайсы булды? Менә шәл бәйләүчеләр турында репортажны бик яраттым инде. Шундый матур татар апалары утырганнар, шәл бәйлиләр, үзләре җырлыйлар, үзләре шәл бәйләр. Балык бистәсе районы Котлыбөкеш авылында. Менә күңелемдә һаман калды шундый якты хәтирә. Алар инде мине күргәч, инде камера белән кергәнемдә киләләр дип йөгереп чабалар инде. Шуның хәтле аларга зур бәйрәм булды инде. Алар ömür boyu ketken kebek inде. Менә мине чакыралар күп җирләргә. Мин бит беләсезме, машина белән дә бармыйм, такси белән дә бармыйм. Менә соңгы тапшыруымны күргәнсездер инде. Татарча юбилей дигән бер сюжет эшләдем. Татарча юбилей менә татар авылында гади бер йортта авылча юбилей уздыралар. Бер нинди профессиональ артистны тамадан да чакырмаганнар. Авылда үзләре тамада, үзләре әби бабай булып. Бу элекке кеше инде. Рәхәтләнеп баянда җырлыйлар. Менә шунда яратып эшләдем мин аны. Мин автовокзалга барып, студент вакыттан бирле минем автобусларда йөргәнем юк. Билет алып, шунда утырып, автобусга башка кешеләр белән кайттым, бер тортыр сөккәннән настоящий шундый не булды инде. Поездка, юл сәяхәте булды. Бармы менә теге күңелегезгә ятмаган сюжетлар? Үзегезнең, ләкин менә күңелегезгә ятмаган. Соңына менә теге үкендем, нәрсәгә бардым. Менә кайберсе сырый фәгыйлә, менә шушы сюжетны бирәле, без бит синең белән дуслар дип. Бер вакытны алдым просмотрда булмаган. Бу просмотрда булмагач, беләм мин. Кая баргач уже ничә просмотр булачак, ничә кеше караячак, мин алдан беләм. Ничә тәсен бирәсең инде уйлап. Моның просмотры да юк инде. Бирәсең. Аңлашыла, менә хәзер конкретно әйтә алмыйм. Кайсы сюжет. Бар я. Булды я. Андыйлар булды. Менә 40 видео бит инде сезнең Әйман каналыгызда. Мин 40-ында теге карап өлгермәдем инде бөтенесендә инде, әйме? Ләкин сезнең 40 видео арасында татар эстрадасы белән бәйле видео сюжетлары юк. Юк шул. Татар эстрадасы ул феномен.
Ул менә ничектер шулай бит инде, әйме? Шуның белән бит инде подписчик җыялар. Татар эстрадасын күрсәтеп. Менә сез киресенчә, ничек килеп чыктыгыз шулай? Ничек сез татар эстрадасына гомумән Аллах тартылмыйсыз? Тәгалә юл күрсәтте. Шулай дим әле. Ну, мин ничек инде мине чакыралар. Митем моны алсам инде монда тигендә дә бар бу, монда да бар. Кабатланасы килми. Кабатланасы килми. Аңлашыла. Бар минем атаказ бар. Рафисмы? Әйе, бик матур интервью бирде. Менә шундый мин аны чакырмакчы булам, шулай ук. Ничек менә татар барыбер менә әйдәгез булайрак менә соңгы вакыйгалар белән бәйле татар эстрадасы сезгә ничек менә тәэсир итте ул? Бармы? Мин комментарийлар язарга яратам. Менә мин үзем Кайсы пост астына яздыгыз сез комментарийларны? Бик күп пост. Мин менә бит күп инде. Әйтмим инде исемне. Ярый, әйтмәгез, әйе. Шуннан соң язам инде мен. Менә мәсәлән соңгы арада бит инде Ландыш Нигъмәҗанова белән булган. Менә как раз шуны проблемалар күтәрелде инде. Әйе. Иркә белән Мин шундай язып куям инде. Язганнан соң әйтәм, яратмаслар инде мине. Бетереп ташлыйм әле. Бетереп ташлаган вакытларда булды. Әле мин алай гына түгел, Инстаграмда да постлар язарга яратам. Постлар түгел, комментарийлар язарга яратам. Фикереңне белдерәсез инде барыбер. Фикер белдерәм. Да. Но, нәрсә дип әйтерсез микән менә шушы барыбер инде соңгы вакытта менә татар эстрадасын шаугыр китергән. Беләсезме, алар бөтенесе хай ясый дип уйлыйм мин. Алар бөтенесе дә бу алдан уйланган сценарий буенча эшләнә дип уйлыйм. Ниндидер бер ыгы-зыгылар, матур булмаган талашулар, ыршышулар, шулай дип алар үзләрен күтәрәбез дип уйлыйлар микән? Халыкны алдап булмый бит. Халык бер атна тикерә дә сүгенә нәрсә эшлиләр инде дип шуннан соң вакытлыча аның белән авторитет яулап булмый. Яулап булмый. Менә бит. Шәп әйттегез бит. Мин килешмим менә шушындай татар эстрадасында булган шау-шулар, ыгы-зыгыларны халыкка күрсәтеп. Элек алай юк бит. Элек андай берләр юк иде. Хәзер беләсезме, әллә инде өйрәнде без теге рус эстрадасыннан яулап алабыз бит инде барыбер. Һәм интернет безнең кулда бик шундый зур корал. Мин аңламыйм, менә үзләре бит инде бер карасаң яулык белән чыгалар, бер карасаң мәчет янында утыралар, бер карасаң шәрә килеш төшәләр. Алдың икән инде син бер юнәлешне, шул юнәлеш буенча эшлә. Әгәр дә син шундай җырлар җырлыйсың икән, әнием турында, тагын башка син шул юнәлеш белән генә түгел бит әле. Шушы таләпләрне дә үтә дигән кебек. Авыр инде ул. Авыр. Бәлки мин аңлап та бетермимдер эстрада буенча аның үзенең үзенчәлекләре. Бар инде, бәлкем шулайдыр. Кем белә инде. Сез бит үз фикерегезне генә җиткердегез. Безне караучы яшь YouTube блогерларга киңәшегезне бирсәгезче. Аны карыйлар, соңыннан сораулар бар бирәчәкләр, Баштан үзләрен тапсыннар. Нәрсә телиләр әйтергә. Менә ул әйтә, мин блогер булам ди. Әле ул бер нәрсә белми. Блогер булыр өчен бәлки еллар буенча ниндидер тормыш тәҗрибәсен тупларга кирәктер. Ялгышырга кирәктер, еларга кирәктер, көләргә кирәктер, югалтулар кичерергә кирәктер. Кемгә ничек килә? Һәр кешенең үз миссиясе. Үзләрен табырга тырышсыннар. Аннан соң башкаларны кабатларга тырышмасыннар. Әгәр дә үз йөзләрен тапсалар, үз тамашачыларында табырлар дип уйлыйм. YouTube эшчәнлеге сезгә нинди дә булса акча китерәме? Шулай турыдан-туры Әйе. Миңа язалар. Мин бит инде беләм, баштан өйрәндем, күп просмотрлардан тора. Минем просмотрлар Мәскәү, там Россия блогерлар белән чагыштырганда ул мизер. Мизер? Әйе, мизер. Миңа әйтәләр, әйдә урысчага көч, менә шушы теманы әгәр дә урысча яктырсаң да синең күпкә арта бит просмотрларың, подписчиклар. Миңа урысча язалар, даже начар сүзләр белән язалар. Чү каляка әйдә урысча дип язучылар бар. Серьезно? Әйе, бар. Мин алар белән инде сүз керәштермим. Нәрсәм акча дигәннән инде. Әгәр дә инде менә акча китерәмесең ул ничек тә булса менә хәзер? Юк, әлегә китермим дип әйтерим. Алла бирсә китерәчәк. Китерер. Аннан соң мин бит инде бу блогерствоны нәрсә дип уйладым инде. Үземнең эшкә яраклылыгымны күрсәтеп, матур гына пенсияга кадәр эшли алырдай, җылы гына эш табырмын дип тә башлаган идем инде. Дөресен әйткәндә, булай
бек каты суырып үзүнө киртир деп ойламаган идим. Алайса мындайраак суроо тaqdim etели. Masalan sizге теги 100 000 подписчикми, әллә инде 1 миллион сум аласызбы? Ауыр суроо. Тегесинде мынсында. Мен ойлаган идим әле. Айтам, менә шуның хәле тутырам да подписчикларны, андан соң үз каналым белән бәлки кирермен, бәлки матбугат чарасына дип инде. Яхшы зарплата бирсәләр дип тә уйлаган идем инде. Аннан әйтәм, алай итсәң, аннан соң үз фикриңне әйтә алмыйсың. Туқып торырлар, бу эшләмә, бу теманы яктыртма, тигендә барма, монда барма, ә мин эшли алмыйм, әгәр дә мине шулай итеп туқып торсалар. Татарлар өчен кайсы шәхесне үрнәк итеп куяр идегез? Габдулла Тукай инде. Габдулла Тукай. Бер дә уйламыйча матуритерга. Бу сезнең фикерегез. Мин килешәм аның белән. Татар халкына теләкләрегез? Үз телләрен онытмасыннар, үз диннәренә тугры калсыннар иде. Чөнки мин күп аралашам, күпләр үз диннәреннән баз кичә. Шундыйлар да бар. Нигә алай итәләр, мин аңламыйм. Күп тә сөйләштем инде. Кем булып тудың, шул булып үл диядер минем әби. О, бу шәп әйтелгән иш. Шулайдыр. Кем булып тудың? Элеккеләр дөрес әйтә бит. Бик зур рәхмәт сезгә. Шуннан да нур сибелә сездән. Үзегезгә рәхмәт. Юк, шуннан да валлаһи дип әйтәм, сөйләшүләр теге рәхәт булды. Җиңел булып китте. Безнең әлеге сәяхәтебез бик тиз үтте дә китте. Мин дә сизмичә калдым. Бик тиз үтте дә китте, рәхәт булып китте. Мондай атмосферада. Рәхәт ишендә, әйме? Бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә уңышлар, подписчикларыгыз артсын, карауларыгыз күп булсын. Миңа да кунакка килегез. Алла бирсә килербез, Алла бирсә аралашырбыз, сорауларыгызны әзерләгез. Без үзебез әзер. Сау булыгыз, рәхмәт. Сау булыгыз, исән сау.